Исәнмесез, хәерле көн, хөрмәтле дуслар, ничек кәефләр? Ә, бу якта кәефләр ничек? Так, монда? Ох, малай, Аллага шөкер, позитивлар. Бәйрәмне башлап җибәрергә вакыт килеп җиткәндер. Сорауларыгыз булса, миңа бирерсез. Инде концертны алып барырмын, алып кайтырмын мин, Мирхат Гайсин. Ә инде бәйрәмне әйтәсем килә. Рәхмәт менә шушындый матур бәйрәм оештырган җегетләргә. Молодцы. Менә бит нинди бүләкләр тапшырдылар. Һәм инде менә мин дә шундый кеше булсам, тоже үземнең авылда шундый сабантуй оештырыр идем дип уйлап куйдым. Һәм инде оештырыр идем дә, алып баручыларга машина хотя бы бүләк итәр идем. Дип уйлап куйдым да, әйдәгез, күп сүз китапка яхшы. Бәйрәмне башлап җибәреп, әлбәттә, сезнең якташыгызны чакырасым килә. Башкортстанның ат казанган артисты Марат Шайбаков! Сезнең киявегез киттек! Марат, давай, зажигай! Заман зары бик күпләрдә, Күрше күршегә керешми. Туган туганнар белән, туган туганнар белән йөрешми, саулык бирешми. Туган туганнар белән, туган туганнар белән йөрешми, саулык бирешми. Аллага шөкер бергә без, Аллага шөкер бергә без. Чын туганнарча яшәдек, чын туганнарча яшибез, элек тә бүген дә без. Чын туганнарча яшәдек, чын туганнарча яшибез, элек тә бүген дә без. Сез мин диеп, мин сез диеп, өзелә торганнарым. Бу кемнең туганнары соң, бу кемнең туганнары соң, бу минем туганнарым. Бу кемнең туганнары соң, бу кемнең туганнары соң, бу минем туганнарым. Аллага шөкер бергә без, Аллага шөкер бергә без. Чын туганнарча яшәдек, чын туганнарча яшибез, элек тә бүген дә без. Чын туганнарча яшәдек, чын туганнарча яшибез, элек тә бүген дә без. туганнар, суынмасын аралар. Араларның бердәмлеген, араларның бердәмлеген дәвам итсен балалар. Араларның бердәмлеген, араларның бердәмлеген дәвам итсен балалар. Аллага шөкер бергәбез, Аллага шөкер бердәнбез. Чын туганнарча яшәдек, чын туганнарча яшибез, элек тә бүген дә без. Чын туганнарча яшәдек, чын туганнарча яшибез, элек тә бүген дә без. Элек тә бүген дә без. Аллага шөкер бергәбез. Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле якташлар. Хәлләр ничек? Аллага шөкер, менә шулай бик күп итеп җыелдык. Шулай инде бушка булса инде Аллага шөкер, бик матур итеп җыелгансыз, хөрмәтле дуслар. Инде бүген сезне матур итеп ял иттереп, күңелләрегезне күтәреп, өйләрегезгә кайтарып җибәрергә тырышбыз, тырышырбыз, хөрмәтле дуслар. Зур рәхмәт. Шулай матур итеп килгәнсез, күп итеп. Әле генә сез тыңлап үткән җыр Аллага шөкер бергә без дип аталды. Киләчәк җырларының берсе Шук малайлар. Рәхәтләнеп биегез, җырлагыз, көлегез, уйнагыз. Үсмер чакта без кичәләрен атлар көттек яланда. Бергәләп учак ягулар хәтерләрдә камалына. Еллар узган, йөрәге тузган, шук малайлар кайларда. Сагынып шушы чакларны урап кайтам ярына. Эх, кичке учаклар батса да еракларда, ялкыны аның сүрелми, ал йөрәкләренә. Эх, кичке учаклар батса да еракларда, ялкыны аның сүрелми, ал йөрәкләренә. Кичке тынлыкларны ярып, шыңлады кыңгыраулар. Ача башып узышларда үтте күпме сынаулар. Еллар узган, йөрәге тузган, шул малайлар байларда. Сагынып шушы чакларны урап кайтам уйларына. Эх, кичке учаклар батса да еракларда, ялкыны аның сүрелми, мәңге йөрәкләрдә. Эх, кичке учаклар батса да еракларда, ялкыны аның сүрелми, мәңге йөрәкләрдә. Ярсу атларда малайлар күкләргә карап очты. Шатлыкның юк иде чиге, ай йолдызларны кочты. Еллар узган, йөрәге тузган, шук малайлар кайларда. Сагынып шушы чакларны урап кайтам уйларда. Эх, кичке учаклар батса да еракларда, ялкыны аның сүрелми, мәңге йөрәкләрдә. Эх, кичке учаклар батса да еракларда, ялкыны аның сүрелми, мәңге йөрәкләрдә. Мәңге Зур рәхмәт, хөрмәтле дуслар. Хәзер инде сезгә танышрак җыр җырлыйм. Пожалуйста, белгәннәрегез кушылышып җырлашып утырыгыз. Инде менә кайдадыр булганда гастроль белән әллә Себер ягында, менә әйтәм, хөрмәтле дуслар, хәзер таныш җыр җырлыйм сезгә. Пожалуйста, кушылып җырлашып утырыгыз әле дигәч, залдан бер апа миңа кычкыра. Марат балакаем, мин бит акча түләп үзем җырларга килмәдем, ди. Бүген концерт бушка, рәхәтләнеп җырлагыз, хөрмәтле дуслар. Әйдә киттек. Айрат Галиев, Оскинский. Марат Шайбаков! Рәхмәт! Башкортстан атказанган артисты Марат Шайбаков, Айрат Галиев! Бик зур рәхмәт, җегетләр, бик зур рәхмәт. Баядан башлап карап торам, абый, сез нормальный монда? Ага. А то карап торам, әйтәм, бу может баткандыр, просто чыга алмыйча, кешегә әйтергә оялып торадыр дип. Ладно, а то күңелем тыныч. Алайса сезгә карап эшлим. Менә без татарча җырлыйбыз бүген, татарча сөйлибез. Монда барыгыз да татарча аңлый микән, юк микән? Кулларыгызны күтәрегез әле, кем татарча аңламый? Ник кулларыгызны күтәрәсез? Мин бит татарча сорыйм. Кулларын күтәрәләр. Әнә дуслар, әлбәттә инде аңларлар. Самое главное, иң мөһиме. Күтәренке кәеф булсын һәрберегезгә дә. Шуңа җырларбыз, биербез, уйнарбыз, көлербез. Анда э, ярышлар бара, кайда гына нинди генә уеннар юк, балаларыгыз ял итсен. Ә инде җыр моңга э, дәшеп, сезнең каршыгызга чакырасым килә. Казаннан килгән кунагыбызны әйдәгез әле. Көчле алкышлар белән каршы алыйк әле. Моңлы сандугачыбыз Иркә сезнең каршыгызда. Алкышлар. Әйдә, Иркә, рәхим ит. Исәнмесез! Оп, оп. Ногы басманы чыгып бетсә. Оп. Ай! Иркә! Бәйрәм белән! Басудагы баласана Урман күмелә. Синең шомыртай күзләрең төн йокысы бирмиләр. Я бозны суга саласың, я утта яндырасың, я күккә алып очасың. Ташлап калдырасың. Бергәләп җырлыйбыз. Безнең инешнең ярына оя корган карлыгач, карлыгачта хәбәрем юк. Янымда син булмагач, безнең инешнең ярына оя корган карлыгач, карлыгачта хәбәрем юк. Янымда син булмагач, кая сезнең куллар? Ой, рәхмәт! Молодцы! Әнә ничек кояш чыккан, ә? О! Я бозны суга саласың, я утта яндырасың, я күккә алып очасың, я ташлап калдырасың. Молодцы! Авыл башындагы тауны итәге тулы җиләк. Төшемдә син ак кызатта, өстеңдә ап-ак күлмәк. Безнең инешнең ярына оя корган карлыгач, карлыгачта хәбәрем юк. Янымда син булмагач, безнең инешнең ярына оя корган карлыгач, карлыгачта хәбәрем юк. Янымда син булмагач. Hey! Бергәләп җырлыйбызмы? Безнең инешнең. Молодцы! Карлыгачта. Молодцы! Безнең инешнең ярына оя корган карлыгач, карлыгачта хәбәрем юк. Янымда син булмагач, карлыгачта хәбәрем юк. Янымда син булмагач. Ай, бик зур рәхмәт. Ну, ерак утырасыз. Шундый каты сезгә хочу. Ну, монда болото бугай, име? Батаммы төшсәм? Төшиме, что ли? Ага, көлеп карап утырырлар ие. Кара ничек Иркә батты дип. Тагын бер кат бәйрәм белән сезне чын күңелдән котлыйм. Дәртле җырларымны бүләк итәм. Керәшен халык җыры Душа мой! Киттек, әйдәгез, бергәләп җырлыйбыз, биибез, дуслар! Молодец! Ах, душа мой, душа мой, илдә каеш, душа мой. Ах, душа мой. торам, биеп торам, уйнап торам, ай җирләре. Җырлап торам, биеп торам, көлеп торам, уйнап торам, ай җирләре. Ошамай. Ах, душамай, душамай, илдә каеш душамай. Ах, душамай, душамай, илдә каеш душамай. Китеп ерак суга барам, камыр басам, икмәк салам, ай җирләре душамай. Китеп ерак суга барам, камыр басам, икмәк салам, ай җирләре ошамай. Эй, дуслар! Ах, душамай, душамай, илдә каеш душамай. Ах, душамай, душамай, илдә каеш душамай. Кызуыңны көтеп торам, канатлар сыгышып торам, ай җилләре душамай. Кызуыңны көтеп торам, канатлар сыгышып торам, ай җилләре ошамай. Ошыймы сезгә, юкмы, дуслар? Сез дә миңа бик ошыйсыз! Ах, душамай, душамай, илдә каеш душамай. Ах, душамай, душамай, илдә каеш душамай. Җырлап торам, биеп торам, көлеп торам, уйнап торам, ай җирләре душамай. Җырлап торам, биеп торам, көлеп торам, уйнап торам, ай җирләрем ошамай. Әйдә, Наташа! Әйдә, биибез! Оп, оп, менә шулай, мондарак төшеп, халык юк дидегез бит. Җырлап торам, биеп торам, көлеп торам, уйнап торам, ай җирләре. Җырлап торам, биеп торам, көлеп торам, уйнап торам, ай җирләре. Җырлап торам, биеп торам, көлеп торам, уйнап торам. Эй, җаниларым! Ай җирләрем ошамай. Бик зур рәхмәт. Әни 100 тапкыр әйтте. Тагын бер кат күрсә, тагын бер кат әйтер ие. Нәрсәгә чәчеңне, башыңны туздырып урам буенда йөрисең дип. Тәки тагын чәчемне җыймыйча килдем онытылган. Авызга керә, әллә нәрсә эшли шунда. Гаеп итмәссез, киттек әйдәгез. Барыгызга да ныклы, чын, татлы мәхәббәт телим. Киләсе җырымның исеме Татлы мәхәббәт дип атала. Бәхетле яшик, матур яшик, рәхәт яшик! Сине минем йөрәгем, мине синең телләрең, сине яндым мин килем, сиңа җанымны бирдем. Бер-беребезне яратабыз, без икебез бергәләп, татлы мәхәббәт эчендә яшик бергә бергәләп. Бер-беребезне яратабыз, без икебез бергәләп, татлы мәхәббәт эчендә яшик бергә бергәләп. Син минем табигатем, Татлы мәхәббәт эчендә яшик бергә бергәләп. Бер-беребезне яратабыз, без икебез бер йөрәк. Яшик бергә бергәләп, бер-беребезне яратабыз, без икебез бер йөрәк. Татлы мәхәббәт эчендә яшик бергә бергәләп. Бер-беребезне яратабыз, без икебез бер йөрәк. Татлы мәхәббәт эчендә яшик әле мәңге бергәләп, дуслар. Бәйрәм белән! Бик зур рәхмәт. Монда җырчылар бик күп, шуңа күрә күп сөйләп торырга ярамый. Гаепле булган чак булса, сабыр кеше табасың. Шелтәле карашлардан мине саклап каласың, мине саклап каласың. Ике алма, ике гөл, ике ак шунда бер, ике аерылмас канат. Мин сине яратам, ярат мине җаным, ярат. Ике алма, ике гөл, ике ак шунда бер, ике аерылмас канат. Мин сине яратам, ярат мине җаным, ярат. Ясаган адымнарыңда миңа мөнәсәбәтең, чын яратуың билгесе, сыналган мәхәббәтең, сыналган мәхәббәтең. Ике алма, ике гөл, ике ак шунда бер, ике аерылмас канат. Мин сине яратам, ярат мине җаным, ярат. Ике алма, ике гөл, ике ак шунда бер, ике аерылмас канат. Мин сине яратам, ярат мине җаным, ярат. Ярат мине җаным, ярат. Кабатланмас моңнары белән Иркә! Рәхмәт! Бик зур рәхмәт, Иркә. Иркә җырлаганда биисе килеп тик тора. Әле һаман не отпускает дигән кебек. Ни өчен дигәндә, аның җавабы бар, җавабы бар. Бию көе ишетсәм, мәсәлән, дәртлерәк җыр ишетсәм, биисе килеп тик тора. Потому что дигән алып бара башлаганчы биюче булып эшләгән идем бит инде мин 3 ел радиода. Шуннан соң калган. Так, дуслар, бәйрәмне дәвам итеп менә җегетләр килеп чыкты. Баяннарын күтәреп шуңа күрә әйдәгез әле. Каршы алыйк әле көчле алкышлар белән Фирзәлә Хәмитдинова Әсләмова сезнең каршыгызда. Рәхим итегез. Хөрмәтле дуслар, быел Флорид Зөфәр улы Фәйрушинның Балтач урта мәктәбен беткәненә нәкъ 45 ел. Аның классташлары соравы буенча башкарам беренче җырымны, Мәк чәчәге. Мәк чәчәген өздем ялгыз гына. Чүбүләне белән бутадым. Мәк чәчәге белми киләчәген. Үз кулларым белән утадым. Мәк чәчәге белми киләчәген. Үз кулларым белән утадым. Мәк чәчәген өздем ялгыз гына. Үз яшьләрең түктең син шунда. Үләчәк, терелмәс инде. Гомер үтәр, күз яше дә кибәр. Бәлки гафу итәрсең мине. Гомер үтәр, күз яше дә кибәр. Бәлки гафу итәрсең мине. Бик күптән хыялландым үзебезнең Балтачның талантлы баянчыларына кушылып җырларга. Сезнең алдыгызда Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Наил Галләмов һәм Алмаз Рәҗәп. Ә хәзер тал бөгелә. Сүзең күп була, күрсәм телем бәйләнә. Күргәнче сүзең күп була, күрсәм телем бәйләнә. Dağlı, dağlı, dağlı gülüp dura, dağlı, dağlı, dağlı gülüp dura, dağın bir küresi giydim, güzelip dura, dağın bir küresi giydim, güzelip dura. Dağlı, dağlı, dağlı gülüp dura, dağlı, dağlı, dağlı gülüp dura, dağın bir küresi giydim, güzelip dura, dağın bir küresi giydim, güzelip dura. Dağlı direkler oturtanlar, Ağıydı şehitlerine. Dağlı direkler oturtanlar, Ağıydı şehitlerine. Alsı alması tamgan Bağırım bitlerine. Alsı alması tamgan Bağırım bitlerine. Dağlı, dağlı, dağlı gelip dura, dağlı, dağlı, dağlı gelip dura, dağın bir küresi giydim, bize güzelip dura, dağın bir küresi giydim, bize güzelip dura. Bılı bulsam akşalarda bir direk soylar idim. Bılı Рәхмәт алкышларыгыз өчен. Ә хәзер яраткан җырым Авыл көйләре. Үзәкне өздереп уйный гармун, моң агыла туган ягымнан. Гармун моңы авыл истәлеге, йөрәкләргә салый җанымнан. Әйдә гармун уйна, кушылып җырлыйк, уйнатыйк авыл көйләрен. Гармун моңы әткәй җыры Әйдәләр искә төште. Туган җирләрен ташлап киткәннәр, Ишетсә тагын яшен түксен. Әйдә гармун уйна, кушылып җырлыйк, Уятыйк авыл өйләрен. Мин бит онытмадым, шулкадәр яратам, Аннан сагынам авыл көйләрен. Әйдә гармун уйна, кушылып җырлыйк, Уятыйк авыл өйләрен. Мин бит онытмадым, шулкадәр яратам, Аннан сагынам авыл көйләрен. Үзәкне өздереп уйный гармун, Моң агыла туган ягымнан. Гармун моңы авыл истәлеге, Йөрәкләрдә сабый җанымнан. Әйдә гармун уйна, кушылып җырлыйк, Уятыйк авыл өйләрен. Мин бит онытмадым, шулкадәр яратам, Аннан да сагынам авыл көйләрен. Әйдә гармун уйна, кушылып җырлыйк, Уятыйк авыл өйләрен. Мин бит онытмадым, шулкадәр яратам, Аннан да сагынам авыл көйләрен. Аннан да сагынам авыл көйләрен. Ирзәнә Хаматдинова Әсләмова, баянистларыбыз Башкортстан Республикасының мәдәният хезмәткәрләре Наил Галләмов һәм Алмаз Рәҗәпов. Бик зур рәхмәт, егетләр, кызлар, бик зур рәхмәт. Менә сез дә карап торам, рәхәтләнеп кул чабасыз, иренмисез, әйме? Сезгә суык түгелме? Юкмы? Суык булса бергәләшеп менә ошо кысылыбрак утырыгыз, ярыймы? Ну, Аллага шөкер, Ходай Тәгалә күргән, 30 градус та түгел, прям нормальный температура. Шулай бит, әйме? Мин башта кичә туган ягым Тәтешедә бит, Гәрбашта кайтып барам, әйтәм, төшкән идем кайтып, салкын айтты шунда, әйтәм, эссе булырга тиеш бит иртәгә Сабантуй дигәч. Юк, эссе булырга тиеш түгелдер Сабантуйда, әзрәк кенә салкынчарак булса, менә бүген кебек стопроцентный комфортный температура. Әлбәттә инде, значит, Ходай Тәгалә биргән бу көнне безгә. Менә әйтергә кирәк, Җәй бит инде икенче ел булмый дип аптыраганнар, быел Аллага шөкер, җәй бара, Аллага шөкер. Су керә кеше, даже менә сулар кипкәндә, менә су кипмәсә абыең тормас камера күтәреп монда. Менә былтыр безнең бер дус малай бар, Боджи Дэвид, негр, Нигериядән килгән, ул аптырата инде. Быел да сорады ул, май ахырында примерно сорый, Мирхат, ул акцент белән сөйләшә инде, Мирхат, почему у вас всегда мае холодно, ди. Ну, мин аңа нәрсә дип әйтим? Мәйтәм, у нас черемаха цветет, дидем дә куйдым тегеңә. Мин башка сорау көтмәгән идем. Бу арттан тагын кычкырып сорый. Ну зачем вы его тогда сажаете, ди. Тотканга гына бездә суык була икән дип уйлый. Юк, ялгыш. Башка анда сорау да, җавап та биреп тормадым. Шуңа күрә инде күп сүз китапка яхшы. Әйдәгез әле, хәзер кызу булачак, кызу булачак, менә монда кызу булачак. Сезнең каршыгызга бер дигән җегетләрне чакырасым килә. Әлбәттә инде ул бер туганнар, игезәкләр, Айдар, Алмаз. Юнусовлар! Ана, светофор! Оп! Түке чыгылдагы җегетләр. Оп! Оп, оп, оп! Рәхмәт, рәхмәт, дуслар! Биючеләргә дә кул чабып алыйк әле. Рәхмәт. Ну, монда урын юк, конечно. Барыгызга да килеп җитәрдек, биетеп алыр идек. Ну, уң яклар биергә тырышты берничә кеше, әйме. Менә әле генә Мирхәт җәйләр турында сүз башлаган иде. Без дә сезгә бүген шушындый чәчәкле җәйләр алып килдек. Уфа шәһәреннән ялкынлы кайнар сәлам! Ничек кәефләр Кизгәнбаш авылы халкы, тавыш бирегез әле! Молодцы, синең яклар күбрәк тавыш бирә бугай. Юк, уң яктан башлый да менә шулай монда килеп җитә. Волна күбрәк, әйме? Молодцы, Волна, молодцы. әйбәт. Без бик шатбыз безнең э, сезне күрүебезгә. Барыгызны да бәйрәм белән Кизгәнбашка икенче тапкыр киләбез, икенче тапкыр шундый ук шәп халык, күтәренке кәефтә барыгызны да бик сагынып килдек, ике ел үткән. Зур рәхмәт сезгә. Зур рәхмәт. Үзебезнең җырларыбызны, моңнарыбызны бүген сезгә бүләк итәбез. Хәзер тагын да чакырабыз. Биергә чакырабыз барыгызны да. Утырып булса да биегез, ярармы? Без сезне кил инде, кил инде дип чакырабыз. Эх! Хоп, хоп. Күңеллерәк. Әйдә әле бәйрәмчә булсын әле. Балтач, Кизгәнбаш һәм Балтач кунаклары. Хоп! Ал чәчәкләр өзәм, юлларыңа тезәм, җыям сиңа чәчәк бәйләме. Тик син генә юк шул, йөрәгемдә ут шул, кайчан җитәр күңел бәйрәме. Кил инде, кил инде, кил инде, иркәм, мин сине, мин сине һаман да көтәм. Сөю бит ул җаным мәңгелек, яшик җирдә кадерен белеп. Кил инде, кил инде, кил инде, иркәм, мин сине, мин сине һаман да көтәм. Сөю бит ул җаным мәңгелек, яшик җирдә кадерен белеп. Менә сул яклар молодцы. Кул чабып, кул болгап утыралар. Браво! Уң якларда калышмы? Урта, тавыш бирегез әле, центр. Уху! Без үтәсе юллар, җитәкләшеп куллар, еллар белән еллар арасы. Ник һаман килмисең, хәлемне белмисең, тирәнәя йөрәк ярасы. Бергә! Кил инде, кил инде, кил инде, иркәм, мин сине, мин сине һаман да көтәм. Сөю бит ул җаным мәңгелек, яшик җирдә кадерен белеп. Кызлар бармы монда? Кызлар гына тавыш бирегез әле! Молодцы! Ә хәзер егетләр, тавыш бирегез. Егетләр ялкаулаша бүген. Ничего. Тагын бер, давай. Хоп! Кил инде, кил инде, кил инде, иркәм, мин сине, мин сине һаман да көтәм. Сөю бит ул җаным мәңгелек, яшик җирдә кадерен белеп. Кил инде, кил инде, кил инде, иркәм, мин сине, мин сине һаман да көтәм. Сөю бит ул җаным мәңгелек, яшик җирдә кадерен белеп. Сөю бит ул җаным мәңгелек, яшик җирдә кадерен белеп. Кил инде, кил инде, кил инде, кил. Кил инде, кил инде, кил инде, кил. Кил инде, кил инде, кил инде, кил инде, кил инде, кил инде, кил. Зур рәхмәт, дуслар. Сез безне аерасызмы ул? Мин кем? Алмазмы, Айдармы? Менә бу яклар Айдар дип кычкыра. Бу яклар Алмаз. Уң яклар Алмаз дип кычкыра. Урта ничек уйлый? Урта Алмаз диләр. Урталар вообще әйбәт күрә икән. Чыннан да мин Алмаз булам. Монысы Айдар була. Кемнәр аермый инде әйтеп куйыйм әле. Мин Айдардан 3 сантиметрга озынракмын, биегрәкмен, күренәме? Әйе. Ә мин Алмаздан 3 килога авыррак. Менә шулай. Күренеп тора инде кемнең күбрәк ашаганы да, кемнең күбрәк эшләгәне. Шулаймы? Ярый, дуслар, менә бәйрәм булгач, тагын бәйрәм турында җыр җырлап китәсе килә. Бу киләсе җырыбыз өр яңа җырларыбызның берсе. Менә безнең халыкта э, котлау сүзе әйтәләр, тост әйтәләр бит инде. Бик матур әйтем бар безнең халыкта. Гомерегез булсын бәхетле, бәхетегез булсын. Молодцы, гомерле. Э, без дә Алмаз белән уйламыйча шушы сүзләргә бер көй язып карадык. Бу җыр сезгә барыгызга да бүләк булып яңгырасын, ярыймы? Әйе, өйрәнеп утырыгыз, барыгызга да багышлана. Гомерегез булсын бәхетле, бәхетегез булсын гомерле. Киттек. Өйрәнеп утырыгыз, дуслар. Юбилейларда, туйларда, туган көннәрдә җырларга. Бик кирәкле җыр дип уйлыйм. Тагын да кәефләрегез ничек? Балтач, Кискәнбаш, тавыш бирегез әле! Хоп! Молодцы! Ел артыннан еллар үтсә дә, гомер йомгакларын сүтсә дә, күңелегез калсын яшьлектә, гомер урталары җитсә дә, гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле, гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле. Дусларыгыз, якыннарыгыз сезне һәрчак хөрмәт итсеннәр. Туар таңнарыгыз үткәннән бәхетлерәк булып китсен. Бергә җырлыйк әле. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле. Шулай матур яшәргә язсын. Һәр елны да шундый матур табигатьтә, Балтач ягында бергәләшеп күрешеп, җырлап, биеп, күңел ачып утырыйк. Бәйрәм белән тагын бер! Ура! Багышлана бүген тик сезгә Ихлас сүзләр, матур бүләкләр. Киләчәктә тормыш юлында Көчләр бирсен шушы теләкләр. Бергә! Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле, гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле, гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле. Гомерегез булсын! Бәхетле! Бәхетегез булсын! Зур рәхмәт сезгә, Балтач, Кискәнбаш! Айдар Алмаз Юнусовлар. Башкортстанның халык артисты булырга хыялланган егетләребез. Айдар Алмаз Юнусовлар! Рәхмәт! Битләрме юкмы? Биедегезме юкмы? Гомумән монда вообще кемнәр җыелган? Егетләрме, кызлармы күбрәк? Давайте мин менә кызлар дигәсендә сез шар килерсез, ярыймы? Егетләр дигәч сез бүре кебек улагыз, ярыймы? У дип кычкырыгыз. Давай тикшереп карыйк. Кемнәр күбрәк? Кемнәр күбрәк ял итәргә ярата икән безнең? Кызлар! Ага. Егетләр! О! Инде берәү улый, улый белми, сызгыра. Ну, аңлавымча, монда безнең кызлар күбрәк, әйме? Әйе, кызлар ял итә, молодцы. Ну, җегетләр эшлидер күрәсең күбесе. Ярар, эшләсеннәр, потом ял итәрләр. Ә инде без бәйрәмне дәвам итеп, менә карап торасыз, кем чыкты соң анда дип, әйме? Карасагыз, Азат абый. Азат абый булгач, инде кем чыгарга тиеш? 40 ел сәхнәне менә шулай итеп тотып торган Зөһрә Шарифуллина сезнең каршыгызда! Бәйрәм белән, Зөһрә апа. кадерле дуслар! Көчле алкышлар, Зөһрә апа, Учак әйдәгез. ягабызмы? Киттек, бергәләп җырлыйбыз! Сулыйда! Әйдәгез әле бергәләп җырлыйбыз, кадерле туганнар! Тып-тын калган төнге авыл, Йоклый авыл сүнгән утын. Кайттым сиңа еллар узгач, Хәтер уйный керми йокым. Су буенда учак яна, Кем кабызган ул учакны? Төшсәм әгәр су буена, Табармын күк алачыкны. Су буенда учак яна, Кем кабызган ул учакны? Төшсәм әгәр су буена, Табармын күк алачыкны. Тыныч сулап йоклый авыл, Йөрим төнге урамда. Таныш сукмак, таныш кое, Утсыз да мин күрәм монда. Су буенда учак яна, Сүнмәс микән таңга чаклы? Урамда туган авылым, Табармын күп балачакны. Әй, кадерле дуслар, шушындый матур җирдә җырламыйча түзеп буламы? Кушылып утырыгыз әле миңа. Бергәләп җырлыйк әле. Хәтерләсәң, онытмасаң, Мин башканы өмет итмим. Ялан әби урамында Уйнап үскән кызым бит мин. Су буенда учак яна, Хатирәләр төсле якты. Кайттым кебек яшьлегемә, Табармын күп балачакны. Су буенда учак яна, Хатирәләр төсле якты. Кайттым кебек яшьлегемә, Табармын күп балачакны. Кайттым кебек яшьлегемә, Табармын күп балачакны. Су буенда учак яна, Су буенда учак яна, Су буенда учак яна. Хәерле көн, кадерле туганнар, кадерле дуслар. Менә исән сау булгач, шушындый матур бәйрәмдә сезнең белән очрашырга насыйп булды. Әлбәттә инде, бу искиткеч зур бәйрәм. Бу бәйрәм безне тагын да якынлаштыра, тагын да дуслаштыра торган бәйрәм. Һәм инде чыгышымны дагын үзем белән олгаеп барган, картаю сүзен әйтәсе килми инде, олгаеп барган җыр белән башлап җибәрдем. Зөфәр Хәертдинов һәм Наил Касыймов язган бу җырыбыз, әлбәттә, сезгә бик таныш җыр. Су буенда учак яна. Ә бүген менә монда учак кына ягасы килә. Чыннан да, шушы хәтле матур табигать. Кадерле дуслар, монда инде иң яше миндер мөгаен артистлар арасында. Шуңа күрә мин, әлбәттә инде, Яшьлекне сагынып җырлармын. Яшьлекне, мәхәббәтне. Алтмыштан соң кеше нәрсә турында җырларга мөмкин? Әлбәттә, мәхәббәт турында. Менә хәзер яңгыраячак җырыбыз, мөгаен, сезнең өчен таныш җырдыр. Күңелегезгә хуш килер, рәхәтләнеп бергәләп җырлыйк. Шамил Шәриповның Кәүсәрия Нуруллина сүзләренә язган популяр җыры Мәхәббәт чишмәләре. Әйдәгез, егетләр! Еллар аша сиңа барам, бару долуны белми. Ерактагы яшьлегемне уйлап һич йокы керми. Их, мин әйтәм яшьлегемә бер кайтып килсәң иде. Мәхәббәт чишмәләренең суларын эчсәң иде. Их, мин әйтәм яшьлегемә бер кайтып килсәң иде. Мәхәббәт чишмәләренең суларын эчсәң иде. Узганнарга кире кайтсам, җанымны сагыш ала. Яшьлек ярым искә төшеп, йөрәккә ялкын сала. Эх, мин әйтәм, яшь вакытның кадерен белергә кирәк. Кайда яшьлек ярым дип, әрнеп типмәсен йөрәк. Гомер күперләре аша уемда барам әле. Күңелемнең түрләрендә сиңа урын бар әле. Эх, мин әйтәм яшьлегемә бер кайтып килсәң иде. Мәхәббәт чишмәләренең суларын эчсәң иде. Эх, мин әйтәм яшьлегемә бер кайтып килсәң иде. Мәхәббәт чишмәләренең суларын эчсәң иде. Эх, мин әйтәм яшьлегемә бер кайтып килсәң иде. Мәхәббәт чишмәләренең суларын эчсәң иде. Эх, мин әйтәм яшьлегемә бер кайтып килсәң иде. Мәхәббәт чишмәләренең суларын эчсәң иде. Мәхәббәт чишмәләренең суларын эчсәң иде. Мәхәббәт чишмәләренең суларын эчсәң иде. Зур рәхмәт, зур рәхмәт, кадерле туганнар. Мин инде күбрәк, әзрәк дип әйтим, өлкәннәр өчен дип тәген репертуарны сайладым. Чөнки бүген яшьләр сәхнәдә. Әлбәттә инде, яшьлек яшьлек инде. Күбрәк биисе килә шулай бит. Ләкин шулай дагын тормышта гел биеп кенә булмый бит әле. Әзрәк уйланган чаклар да була. Менә нәкъ шундый җырларның берсен мин сезгә тәкъдим итәсем килә. Миңа бүген җырлы, бу җырны җырлау икеләтә рәхәт, чөнки аның авторлары монда. Әлфис Гаязов, Шамил Шәрипов. Тауга менәм! Тыңлыйк әле, кадерле дуслар. Моңлы җырыбызны тыңлыйк әле. Тауга менәм! Тау башына менәм, артта кала вакыт йөри, вакыт тузаны. Алга карап юллар ярган чакта сизми калам еллар узганын. Алга карап юллар ярган чакта сизми калам еллар узганын. Кирәк микән айлар, еллар санау, санаргамы маңгай сырларын? Мин атлаган җирләр ялан түгел, урман кебек шаулый җырларым. Мин атлаган җирләр ялан түгел, урман кебек шаулый җырларым. Мин атлаган тормыш яланында сукмак кына түгел, юллары бар. Шөкер итәм әле алларымда мин менәсе бөек үрләре бар. Шөкер итәм әле алларымда мин менәсе бөек үрләре бар. Мин менәсе бөек үрләре бар. Мин менәсе бөек үрләре бар. Зур рәхмәт! Бу алкышлар авторларга инде зур рәхмәт сезгә, барысы өчен дәген. Моңлы җырларыгыз өчен, моңнарыбызны саклаганыгыз өчен. Күбрәк шушындый җырлар булсын, шулай бит. Кадерле туганнар, форсаттан файдаланып менә бүген шушы хәтле матур итеп Земфира тырышып йөри. Шушы матур бәйрәмдә бүген аның әнисенең туган көне. Вәсилә, мин инде форсаттан файдаланып, аның туган көне белән чын күңелдән тәбриклисем килә. Исән сау булсын, сәламәт булсын. Һәм инде менә шушы матур бәйрәмне оештырганыгыз өчен шәхсән Флорид Зуфарович, сезгә әйтәсем килә, зур рәхмәт. Менә шушылай, шушындый матур бәйрәмнәрдә бергәләп очрашып, телебезне, динебезне, гореф-гадәтләребезне Зифа Нагаева әйткәнчә, һәр нәрсә бер вакыт кына бергәләп җырлыйбыз. Киттек! Кушылыгыз миңа бер вакыт кынага килештекме? Умырзая чәчәк ата бер вакыт кына. Кышлар килеп, язлар кайта бер вакыт кына. Күкрәп чәчәк аткан чаклар бер вакыт кына. Яшьлек вакыт, матур вакыт бер вакыт кына. Барсын ташкын кебек чаклар бер вакыт кына, бер вакыт кына. Балалар үстергән чаклар бер вакыт кына. Канатлар яңарткан чаклар бер вакыт кына. Күкрәкләрдән кошлар оча бер вакыт кына. Зур тормышлар кочкан чаклар бер вакыт кына. Алма кебек матур чаклар бер вакыт кына, бер вакыт кына. Эх, һәр нәрсә бер вакыт кына шул. Кадерен белергә кирәк. Сөер чаклар, сөелер чаклар бер вакыт кына. Имән кебек таза чаклар бер вакыт кына. Тимерләрне өзәр чаклар бер вакыт кына. Яңа йортлар бияр чаклар бер вакыт кына. Кешеләргә кирәк чаклар бер вакыт кына, бер вакыт кына. Әле без озак еллар бер-беребезгә кирәк булсак, ие дуслар. Озак еллар менә шундый матур бәйрәмнәрдә очрашып, бер-беребезне хөрмәт итеп, матур итеп яшәсәк иде, туганнар, бәйрәм белән! Безнең болай күрешүләр бер вакыт кына. Кунакларга йөрешүләр бер вакыт кына. Гомер үтә, бүген яшик бер вакыт кына. Матур яшик, белеп яшик бер вакыт кына. Язмышларга язган вакыт бер вакыт кына, бер вакыт кына. Гомер үтә, бүген яшик бер вакыт кына. Матур яшик, белеп яшик бер вакыт кына. Язмышларга язган вакыт бер вакыт кына, бер вакыт кына, бер вакыт кына, бер вакыт кына. Татарстанның халык артисты Зөһрә Шарифуллина! Бәйрәм белән! Рәхмәт! Эй, кадерле дуслар, әйтергә онытканмын, үзем генә килмәдем бит. Кереп китә язганмын онытып. Без бит парлап килдек бүгенге бәйрәмгә. Менә бу кешене күргәнегез бармы? Әллә күргә дә язмасын дип утырасызмы? Менә шушы үзебезнең талантлы егетебез. Гаиләдә дә бик талантлы ул. Менә 34 ел инде бергә гомер итәбез, ике малай үстерәбез. Иҗатта да бик уңышлы ул, семьяда да уңышлы. Әйдәгез әле алкышлап каршы алыйк әле. Вак гармуннарда, милли гармуннарыбызда Татарстан Республикасының ат казанган артисты Мишәр егете Азат Галимов! Татарстанның атказанган артисты Азат Халимов. О, Азат абый. Әле тагы да бер кирәк гармуннарың бар, по-моему, әйме? Теге соңрак, соңрак. 40 лет. Поздравьте нас. Поздравляю вас. И сообщите, пожалуйста, Тимуршина Анузя и Гульфия ждут вас, дигән. Одноклассники, Верхняя Карышевская средняя школа. Мәйтәм, кайда ждут соң, мәйтәм. Ну вот, менә унда ди. Мәйтәм, точный әйт, мәйтәм, хәзер мәйтәм, сәхнәгә чыгам, әйтәм бит, мәйтәм, сине шундый-шундый кешеләр көтә, кайда көтә, мәйтәм, хотя бы агачын әйт, мәйтәм, кайсы агачка? Әнә теге каен төбендә ди. Күрәсезме? Менә шул каен төбенә җыелышыгыз, ярыймы? Анда бушка салып та бирәләр, по-моему. Одноклассниклар. Шуңа күрә чыннан да инде бу шаяру түгел, менә шул каен төбендә, менә шушында бер иң якын каен, шунда килегез, пожалуйста, ярыймы?